Аузыңа кіргері орысша жырлай башлады. Шынлап. Я к тебе пришел, родная, я к тебе пришел туда. Русские, обойтись, татары на сцену выходят. Мобилизациядан. Сен менен бу жаңалыктан соң менин ош казанымның жылуулугу орта башлады. Пытики, пытуку, пытики, здри, бей-ба-ба-бу-бу-бу, сахна тілі. Башлайбыз, сахна тілінен башлайбыз. Пытики, пытуки, былай дейтабыз. Былай. Мен мұнда күлігілеріні ясады, мен шоңа көре сен ғағына ясады. Кімлі ясады? Сәлем, достар. Яңа атнаны? Yok, мен... Assalamualaikum, Яңа атнаны башлап жибәрәбіз, шушы тапшыруыбыз белән гадәттәгечә. Мен беләсең аны сорау бирдем үземә мен. Син моны кайчан үттең, өлгөрдең ясарга? Бу сәгать. Ничәдә торасың син? Төрлечә. Мен укыдым синең сторисыңны бүгін. Син татарча кайчан яза башлыйсың? Слышите, как петухи орут? Это же счастье. Это же приветствует петухи тебя. Воздух еще не прогрелся. Татарча язганда син укымыйсың димәк. Укыйм. Бүгенгесе урысча. Воздух еще не прогрелся, имя. Петухи приветствуют тебя. Ләкин кара, барыбер игътибарда укыгансың дигән. Мен укыдым, һәм мин башта язганым сиңа наивная. Албаттым рәсем нәрсәгә? Мен әйтәм, бәттәш менә кайфын төшерсәм, булыр сиңа соңында неме атасы башланыр. Ассаламу алейкум, җәмәгать, башлап карыйк әле. Бүгінгі жылы айымы ісі дүшәмбі. Ой, бек қызу ұрамда. Кеттік айда. Бек қызу. Қызу дегеннен, мен телеграм, телеграм каналларға бит көп yazылғанмын, солардың бірсіне топ болдым. Ол да болса рассказы о смешной России. Так, нәрселер турында сөйлейлер анда? Міне оның авторы дейсен, оның кіргері. Сен оның авторын білесің? Мен аның авторын бұлай жоқынша білем кебек әйме, ләкин шикленем, ул мы юкмы. Может, ул хатын қыз, может, ул хират, может, ул... Яра, нәрсе ғажапландырды мен нәрсе ғажапландырды, яза бірсін. 25 градус болсын енді біздің Ресейде. Аннан юғарырақ болса, все, бітті баш. Мен ярат, мен мана шулай, ғымымен әгерде сіз ісі тілейсіз екен, барығы сәне жылы яқларға күн яққа таба шабығыз дейді енді. Мен нинди фикірді, мысалы мен өзімді айтамын. Біздің 2 айыбыз, әжейнің 2 айы, ол міне 25 градус болсын әйім, міне ұл яз қанша болсын әйім. Ләкин бір айы аның ісі болырға тегеш, менімше. Мәселен, шулық, yok, мұнысында күштейінді, мәселен, мен үйілді балам еді. Ісі ойларының басы деп үйілеймін, міне қыл ұртасы дегендейін деймі. Август, міне, солмағырақ шылындей, міне, күзге таба барсын, әймі, мұнда кересінше көресің, деймі. Міне, мен оның үләне ризалашмайым. Рушайт пішли, жар, кәшти, не ломит. Әймі, су бойында я, достым. Бұл бет сенің фикірің, Роберт. Келішем. Бұл бет сенің фикірің, башқа кішілер де өз фикіріне лайықлы. Алар өз фикірін білдірген мүмкін. Тоқта, алай түгіл. Мен келішем аның білен, ләкин ол да бит хейләкер бет. Ол бетінде біле тұрып индір язды шуны, әймі, һәм кішілер 2 лагерға бүленесін білді бетінде. Жоқ, Роберт. Дешем, сен өзің білек басияқта. Жоқ, ол білесің, ол бары тек шушы өзінің язмасы білен кішілерді түрлі фикірлер қозғатырға тіледі. 2 лагерға уята дейм. Бірсі біз сені білен келешеміз, екіншілері жоқ келешмейміз. Сен шуның формағына әлектің. Келешем, жоқ, міне шуңа көре бұптінде бар біз. Герше автор өзеді аның шулай ғана болырға мүмкін түгілігін олмасады. Мен оны аңладым, бұл шейнер үшін атты оланы, бұл теманы. Аңлайсың мұны, хаманда комментарийлар яза башладылар, беткендір, әйешін, жоқ, бірсі матур комментарий yazdı. Şundan da bizge mınday ısı kerek, bir an bile kiriştim, bizge Tokay neye kerek, nesesi, jaya kerek. Şuralısık bak, anda su anası nedir neydi, anda şişmesi vakitinde, yangır vakitinde, yavağında neler jirir sürüle. Jilde vakitinde isip yangırda vakit. Matur yazgan, şundan da, ben bile kirişem. Lakin ol bit, itemiş o, mesela, iyun ayına bir turu kile, mene pişen vakitine, ayma. Aның яңғырда яусın әймін шында, әкірінгіне жылысы да болсын, міне шындай салмақ жай болсын. Міне сенің міне шушы темаңны давам еттіріп, менімде бір қызықлығына яңалық бар. Қызықлы да бенді кереклі актуал яңалық. Біздің бетінде башта бұлды бик нық салқынлар. Әйме. Соңынан тыңлап, бүлдірме әлі. Соңынан кетті біздің құрылық. Һәм менә яңгырлар күп яумаган атналар булды бит инде безнең әйме. Бик эссе, бик шундый корылык булган. Бу беренче чиратта кешеләрнең үзләрен хис итүләренә генә түгел, авыл хуҗалыгына да зур йогынты ясады. Һәм безнең быел авыл хуҗалыгы
нәрсә дип әйтә, уңыш әйме, уңышны күпкә азрак алачаклар икән. Төгәл саннар турында сөйләгәндә, димәк, 4-тән 1-гә диярлек кимегән безнең Татарстанда быел уңыш. Менә шундырак яңалыклар. Һәм моңа инде әйтүемчә, башта салкыннар, ә соңыннан корылык ягында ясаган. Менә шул. Мин берәсе нәрсә әйттем. Менә син әйткән эсселек бигесе булсын. Бер ая. Ул как раз уңышны җыер өчен бирелә торган ай. Мин сиңа яңгырсыз булсын. Син әйтәсең, салкын булды дисең. Әйе, салкын. Кайчан салкын булды? Мин аны гомумән сизмәдем дә ул салкыннары. Уразадан санда жылы булды, гомумән. Ул беләсеңме нәрсә? Ул жылы иде. Ул теге иссе түгел, шуңа күрә салкын дисең син. Җәйгә туры килгән шәй теге. Булай дөресен әйткәндә салкыннар юк иде. Теге булай туңгырлык йөрде. Хәтерлисеңме, безнең бит әле хәтта шундый кайбер районнарда буз яуган вакытларда булды. Әйе, ул бит әле монда яумый дип башка җирдә алай түгел дигән сүз түгел. Әйе. Төрле яңалыкларда без күрдек, чынлап та буз яуганнарында әйме уҗымнарны әнә шулай тормар. Уҗым бузаулары. Димәк, менә шул ничек кенә булмасын, нәтиҗәсе менә шундый аянычлы дип әйтсәк, аянычлы да түгел, ләкин барыбер бик үк күңелле түгел. 4-тән 1-гә кимегән. Кимияшәк инде. Бу кимимәде бит әле. Ахыр чиктә, нәтиҗәдә шулай. Бәлкем кем белә, бәлкем киресенчә күбрәк булыр. Фирдус Тимаев. Так. Әлеге дә баягы Фирдус Тимаев. Мондый тавышлы Фирдус Тимаев безнең аузына кергере урысча җырлый башлады. Чынлап. Әле мин ишетмәдем, күрмәдем. Беләсеңме, кемне килештерә, кемне кыландыра, кемнән тегән пародия ясыйдыр инде. Иван Кущин. Я к тебе пришел, родной, я к тебе пришел туда. Ну, аны акция ул бар. Күрсәтим бисәгә. Әйдә, тизгәргә генә карап китик әле, әйме? Салам алейкум. Мин татар малае, вам урысча спою. Я обычный парень из деревни. Ну, ярар инде, үзенчә кыландырсын, рәхәтләнеп. Тели икән, ярар инде бетә, юк, мин берсе әйтмәдем, син әйтәсең, ярар инде, юк, мин сиңа, юк, килешәм, ярар инде җырласын, башка мәйданчыкларга чыга барсын, әйме? Ләкин андый тәҗрибә алган безнең җырчыларыбыз бар. Әйе, алар күп. Русча җырлаучы. Һәм алар, извините меня, бөтенесе дә Hyundai'да йөриләр икән. Аңладың? Нинди Hyundai'да? Нинди? Акцентта. Hyundai акцентта йөриләр, өчесе бергә. Аның беләсең берсе Ришат дустым күрәсәпкәләрен, Ришат берсе җырлады. Русча. Аннан Илназ Гарипов. Илназ Гарипов җырлады. Соннан Илназ җырлады. Данир Сабир җырлады. Илназ Сафиуллин еще более-менее. Onun сөйләшү, Илназның сөйләшүе белән күкрәккә мелизматикасы. Сән гүзәл, ни хәлләрдәсең? Бер ни кирәкми. Эстрадасын бераз гына теге кайфын төшергән яңалыклар ишеткәнсез, Татишка белән, әйме, нинең Ришатның аерылышуы. Ләкин бу бит инде бик күптән булган хәл. Бик күптән булган хәл. Гүзәл. Бигрәкләр күптән булган хәл. Ләкин менә кичәме 3нче көнне Фирдус аларны дуслаштырды. Ухты! Ухты, әйме? Ухты, мы вышли из бухты. Әйе, ясыксына. Бик әйбәт булган. Әйе, шуннан да бик әйбәт булган. Ләкин белмибез, тегене ничек дуслаштырды? Ничек дуслаштырган? Сәхнәгә чыгып, нәрсәдер әйтте дә инде монда. Ришатлар, җәен Татишкалар. Юк, мин берсем нәрсәгә шаккаттым. Монда Татишкасы да килгән, Ришаты да килгән. Как так вместе сразу, им чтобы дуслаштырышы өчен, әйме? Сценарий язганнардыр инде, әйме, тегене. Треба. Уйык син артистларның шулай бит инде, сценарий буенча эшлиләр бит инде, әйме. Ну, белеп булмый инде, без алар өчен хәзер нидер шул хәтлектәге. Без беләбез дип әйтә алмыйбыз. Юк, булай тукта, булай. Ну, тагын һәм моны теге гомумиләштереп әйме. Русские, обойтись, татары на сцену выходят. Дирсың шунда. Салават Фатхаддинов үзенең концертларын башлап җибәрде. Һәм беләсеңме, менә былтыр ул концертларда булган тамашачылар, әгәр бик күк ошатып бетермәгән булсалар, менә быел барганнар бик тә мактыйлар концертларны. Чынлап та быел концертны куючы режиссер да
яңа дип ишеттем. Бәлки аның менә бу керткән яңалыклары булгандыр, әйме? Ләкин менә шушы концертларны бик тактыйлар. Гүзәл, мин күпме Казандаймын. Мин 2001 елда 2001 елда килгән идем монда. Якынча 22 ел мин Казандаймын. Мин шул мен аның берсендә концертта булдым, сахна артында йөрдем мин анда, Камалда. Мин шушы 22 ел эчендә Салават абыйның, Салават Закиевичнең концерты турында бер начар фикер ишетмәдем, бер качанда. Бөтенесе, менә хәзер мин сиңа аңлатам, нәрсәгә? Халык яратып килә. Аның 1-2 җырын тыңлый да, ри, аңлыйсыңмы? Ул легендар җырлар, ул хитлар, әйме. Мин кайсы җырын икәнен әйтә алмыйм, халык, чөнки миңа, мәсәлән, аның башка җыры эшләйме, сиңа аның башка җыры эшләйме, ул шулай җыела менә. Шунысы тыңлап тор, монда бит әле Салават Фәтхетдиновның начар җырлавы дигән сүз түгел. Аның былтыр куелышыннан бик үк канәгать булмаган кешеләр белән күрештем мин, хәтта ишеттем андый фикерләрне, минем туганнар арасында да булды андый бер быел беренче концертына ук бардылар дип әйтәм. Һәм менә быелгы концертлары мактыйлар. Ярый, син булай дип әйт. Махмутов белән Барон куйганнар дип әйт инде яздылар. Мин беләм, Марсель Махмутов белән Барон Шакиров яздылар һәм режиссерның Махмутов. Менә бит ничек шәп. Ләкин мин сиңа тагын бер тапкыр әйтәм. Мин Салават Закиевич концертлары турында бер кашанда начар фикер ишетмәдем. Куелышым ул, җырым анда, бием анда, постановкалар бер кашанда. Яхшы, Роберт, яхшы. Менә быелгысы тагын да яхшы дип сөйлиләр. Булды, тәмам. Әйе. Күпләрне борчыган мәсьәлә ул мобилизация турында бит инде безнең әйме мобилизациядан юк бернинди дә анда дулкыннар, яңа дулкыннар турында түгел сүзем. Димәк, мобилизациядан баш тарту өчен җинаять җаваплылыгы билгеләү турындагы канунны көз көне Дәүләт Думасы тикшерәчәк. Менә шундырак яңалыклар. Әлегә кадәр никтер бу мобилизация мәсьәләсе һәм ул тирәдәге сөйләшүләр куерганнан-куера бара, әйме онытылмый бердә, юкка чыкмый. Менә шунысы бердә күңеле түгел. Гүзәл, син менә бу яңалыктан соң минем ашказанымның җылылыгы арта башлады. Ашказаныңның җылылыгы авырткач, димәк, бу чынлап та сине бик борчый торган мәсьәлә инде бу, Роберт. Бик актуаль мәсьәлә. Гүзәл, син нәрсә, психологмысың син? Әйе. Курсларга йөри башладым. Мин бит сине күптән беләм. беләм. Сөйләшүдән соң шундый рәхәт булып китәме Гүзәл? Әйе. Беләсеңме, нәрсә генә, нинди генә яңалык булмасын мобилизациягә кагылышлы, әйме? Бу әле ниндидер яңа дулкынны көтәргә кирәк дигән сүз түгел. Бу мәсьәләләр бит моңа кадәр бер дә хәл ителмәде. Бу мәсьәләләр моңа кадәр бер дә күтәрелмәде. Шуңа күрә безнең мобилизациягә кагылышлы кануннар юк иде әлегә кадәр. Депутатлар менә мобилизация турында алай-булай дөнья хәлен белеп булмый дип менә аны канун тарафыннан да киләмәкче булалар дип уйлыйм. Әйе, барыбер куркыныч. Кем белән ул әйтә менә? Кирәк булмасын иде бу, әйбәт. Кайсы милләт менә ул әйтә? Бушка үткәргән сөйләшүләр, бушка кабул ителгән канун булып кына калсын иде дигән теләктә калабыз да, тапшыруыбызны төгәллибез. Шулай бит, Роберт? Ашалып булай әйтәле? Бар әле. Исемне. Сау булыгыз. Ассаламу алейкум, җәмәгать.